Biz Менделе театр артистлары һәр сайлауга шулай коллектив белән йөрибез. Бу безнең традициягә кергән инде. Хәзер менә балалар белән йөрибез. Менә башка елларны сайлауга без аерым йөрибез. Хәзер менә гаилә белән йөрибез. Сайлау кирәк дип саныйм. Изискательләр бистәсендә яшәүче артистларыбыз да, хезмәткәрләр дә сайлауларга без 100% йөрибез. Менә бүген шулай туры килде. Күпләребез хәтта бер вакытта килгәнбез. Сайлауларга баруны без барыбыз исеменнән дә дип әйтәм, үзебезнең бурычыбыз дип саныйбыз. Наш избирательный участок открыл свои двери для избирателей ровно в 7:00. Мы начали свою работу. Явка избирателей проходит спокойно, в большом количестве, что на удивление нам. Особенно нам нравится, когда приходят в день выборов избиратели коллективно. Это можно подчеркнуть драмтеатр, наш такой замечательный драмтеатр. На 10 часов уже явка избирателей где-то 45%.